Assalamu alaikum muhtaram milletdaşlar. Siz Tataristan Yağı Asır kanalını qaraysiz. Efirdə Manzara informasyon muzikal topşuruğu. Esenmisiz muhtaram tamaşaçılarımız. Bizning yılmayulardan günler yaptırsın. Жылы sizlerden көңілләр jırlap tırsın. Nazlı qarашlardan yürekке hisler tılsın. İzgi uy niyetlerimizden işlerimiz gül bulsun idi degan tilekte topşuruğumuzni başlayız. Nindi gene koyğun bulsa da eң elek arulan, ondan bir pışmaqqa namazlığını jayıp otur degan burungular. Mana şunday kichkina gene nasihat bilen bugungi jumğa topşuruğumuzda başlayız. Her daim istiqamatda bulsaq idi. Jumğa ve Gazi sahifasında Qozan Nuri Mescidi imamı Nail Hazret Yusupov baxtli kishi ham baxtga erişu haqında va'zlar. Soba rayonunun Ulu Şangar avulu bik köptengi salalardan, hatta Qozan xanlığı davrindən ok ma'lum ul. Farida Tuhfatulina әлеге motor jirlikni o'zi ko'rib qaytdi. Balalar saf havada tag'inda o'sib ketadilar. Şulaydır, vaqt tabib yurib kirerga joy g'ina tabası. Әлмәт предприятияларының бірсі мобилизацияләнгәннәр өчен 35 миш ясаган. Мишләр бинаны жылытырга һәм дымлы әйберләрне киптерергә мөмкинлек бирә. Кемдер үз теләге белән җылы уйык башлар бәйле азык-төлек җибәрә, ә кемдер миш ясый. Әлмәттә мобилизацияләнгәннәрнең гаиләләренә ярдәм итү буенча штабта эшли. Бу эш белән башка районнарда бик актив шөгыльләнә. Mesela şunda yok temir mişlerini yasavçı Fənis Əfəndi Buzunov ul Etne rayonunda yaşı hem onun özünün ulu da algısızlıkta vatan saqlauçular arasında lakin ul alar turunda söylegen vaqtda benim ulum deyip tugul bizning rayon yigitleri deyip gururlana. Fənis abi temir işi bilen 2003 yıldan beri şөгыльләнә. Xatını Gülnar apa bilen 2 ul, 1 kız terbiyelegenler. Ulu ulu hərbi operatsiyada qatnaşa. Lakin harbiylar turunda iske alganda bizning rayon yigitleri deb söylüyor ol. Bizim rayondan gitken yigitler, mobilizasyaya gitken yigitler bizden şunday yardım sıradılar. Biz şul hesapta indi jiyılıp volontyorlar bilen, özümüzün komanda bilen, barcha yigitler, kurşular bilen şulay etip mişler yasarga bulduk. Birinci partiyada indi biz 17 mişi bergen edik. Mine busunda tağın sıradılar indi, zimlenkiler için mişler kerak dep, şoňa indi mine kişirak kölemde etip akıp bayraklayıp, şundayrak etip mişler yasıybız indi. Hazırki vaqtda mine 500 hazır, 20 sekundlik itabız digesine aşağı çıkana şulay işlerge toru kildi indi, işlerge tutunduk. Bu işlerning o'zinchalik shundaki, olar tevlik bo'yi ishlarga mumkin. Kilinde alıp turası yo'q ekan. Onun üstünde şeynik her vaqt jılı tura. Şunda oq berenge qızdırırga, tebe salarga joyli deb topgan soldatlarimiz. Bu pişlerge gofra mırja qoyup, komplekt itip tüyep jibereler. Kullanıp qaragan hərbilərdən oңай qaytavazlar kile. Yardımni her daim tıyıp işleybiz. Uyuşmalar, көршілер, волонтерlar bir şaltıratudan ok kerakli materialın tavıp tabire diyor. Ulumuz indi 2. tapırın qaytdı. Administrasiyaga bek zor rahmat. Ulumның gazarına qarşı kelmediler. Uvaz maşinası verip jiberdiler. Bu xanki uvaz bilen gittim bundan. Degende bek yardım ete. Xaberde turabız. Jigitler bek zor rahmatlı. Elektrik işlerge de bek köp rahmat aytip yazdılar. Şaltıratıp ayttılar. Etiyenler bek riza bolup kaldı. Mobilizatsiyalangan yigitler bilen ilmtede turalar. Atavlı посылкалар jiberip, soldatlarning ko'ngilin ko'rerge, tuğan yaq salamat tuğanlarının gaile jılısın jitkirerge tırışalar. Bizning yigitlarimiz bugungi kunda ular 3 punktda deb aytgan точкада endi har bir narsa ham shul har bir 3 punktni da qarawmına biz endi bir yoqqa gina jibermeymiz o'zi bizning kommentarniy pomoshini. Yigitlarimiz bo'lgan 3 yoqqa da jiberib, 3 yoqdagi yigitlarni da qo'yg'irtib, ularning hallarini bilishib turamiz. Ham shulay mana bizning volontyorlar tarafından da o'zi bizning gruppa tuzildi. Anda endi bizning yigitlar bizning turmush iptashlari, aniylari biz ular bilan oralaşib, kengashlar bir-birimizni yuandırıp, quvandırıp turabız deb aytasimiz kele indi. Mine Etne rayonunda bizning bugungi kunda shunday birdamlikda kish degan ish olib boriladi deb aytam. Kish birdamlikda deb yo'qqa aytilmay. Harbiy xizmatdagilar için jon atıp turgan rayondashlarining yardamin, fikir oyların, tilaklarin Etne yigitleri de sizip, tuyup turadır elimiz sağında.
Бүген ял көне күпләр авылда мичтә пешкән кыймага ашап, мунча кырып ял итәләрдер. Алай булмаса, һич югы авыл һавасы сулап, бер урам әйләнеп керү дә җанга рәхәтлек бирә. Авылда түгел икәнсез, сезгә Саба районы Олы Шыңар авылы урамнары буенча үтәргә тәкъдим итәбез. Әлеге авылның тарихы бик борынгы, Казан ханлыгы чорына барып тоташа дигән фараз бар. Археологлар авыл янында Болгар чорына нисбәтле хәрабәләр 19-нчы йөзнең беренче яртысына караган кабер ташлары тапканнар. Дөресрәге 16-нчы йөзнең беренче яртысына караган кабер ташы һәм шунысы да бар, бу авылда чишмәләр шактый күп икән. Аларны әлбәттә шыңарлылар сагынып, читләрдә дә искә ала торганнардыр. Тизик мотор йортлары, мәхәббәт манаралы мәчете, ачык күңелле кешеләре. Саба районының Олы Шыңар авылын бер-ике сүз белән тасвирларга дисәләр, нәкъ шушы бәяләмәдән башлау дөрес булыр. Бу җирлекнең тарихын өйрәнеп, кызыксынып яшәүчеләр дә байтак. Шыңар бабай беренче улын Олы Шыңар урынына, икенче улын Кече Шыңар урынына төпләндереп калдырган. Шыңарның борынгы авыллардан икәнлеген раслау өчен безнең зиратыбызда 1321 елга караган кабер ташы раслый. Шыңарыбызда бик уңган кешеләр яши, итекчеләр, читкечләр, шәл бәйләүчеләр һәм хәзерге вакытта дагы бик тырышып хезмәт куялар. Шилтер чишмәләргә дә бай авыл бу. Аларны җирле халык тәртиптә тотырга тырыша. Айрым гаиләләре белән шушы эшне кайгыртучылар да бар. Нәсел тамырлары белән кызыксынып яшәүче данлыклы Ахун бай нәселеннән тармакланган Ахунҗановлар нәкъ шундыйлардан. Безнең шәһәребез чишмәләргә бик бай. Улы чишмә, Буралы чишмә, Сабир чишмәсе, Парлы чишмә. Чишмәбез безне бик кичкенәләрдән тәэмин итеп яшәттеләр. Безне, мин үзем хәтерләвемчә, бәләкәй чагымда атларны су эчәргә алып киләләр иде. Әле монда хайваннарны безнең генә тәэмин итү түгел, зур күләмле бәйрәмнәрдә Ак калфак хатын-кызлар оешмасы матур бәйрәм оештырдылар. Һәм Бари чишмәсенә гаиләбез белән, нәселебез белән бәйрәмнәр оештырабыз. Борынгы гырыф-гадәтләрне яңартып, чишмә буйларында очрашулар оештырулары, төрле чараларның гөрләве, авылда яңа йортлар төзелеп арта баруы, Олы Шыңар авылы халкының алга өметле күзләр белән каравы хакында сөйли. Казанның Мәрҗани мәчетендә татар халкының улуг шәхесләренең рухына багышлап Коръән уку мәҗлесе узды. Хөрмәтле затларыбыз Шихабетдин Мәрҗани, Каюм Насыйри, Галимҗан Баруди, Фатих Кәрим, Муса Җәлил, Илһам Шакировны улылап, хәзрәтләр һәм абыстайлар каләм шәрифтән аят һәм сүрәләр укыды дип хәбәр итә Татарстан Республикасының Диния нәзарәтенең матбугат хезмәте. Башка яңалыкларга кизәк дөньяда ниләр бар икән? Бик кызыклы яңалыкларга тукталырбыз һәм шуларның берсе чит илдә яшәгән җирдән Россиягә кайтып, авыл җиренә кайтып, мал-туар асрап яшәүче бер гаилә. Кузаватова эшчеләр бистәсендә яшәүче Татьяна Федоровичева тумыштан ук ике кулсыз рәссам. Рәсем иҗатына ул кичкенәдән тартылган. Әнисе һәм туганнары аягым белән беренче тоткан әйберең ул карандаш иде дия торган булган кызга. Беренче рәсемнәрен бәләкәй Таня җиһаз һәм диварларда ясаган. Әти-әнисе кызның мавыгуына каршы килмәгән. Кирәк-ярак әйберләрен даими сатып алганнар. Беренче рәсемнәрендә хайваннар, күпчелектә атларны ясаган ул. Хайваннар темасыннан тыш, аның рәсемнәрендә табигать, фигуралашу, балет, төрле биюләр дә бар. Рәссам үзенең эшләрендә гуаш, акрил, май, гади карандаш, күмер һәм башка материаллар куллана. Кыз шәхси күргәзмәләрдә оештыра, анда аның эшләрен тиз арада сатып алып бетерәләр икән. Шулай ук төрле техникада заказга да ясый. Своим любимым делом я зарабатываю, то есть... Яраткан эшем ярдәмендә мин акча эшлим. 2021 елда Самара шәһәренә 30-га якын картина алып бардым. Шунда барысын да алып бетерделәр. Өйгә картиналарсыз кайттым. Моннан тыш рәссам җирле волонтерлар белән мөмкинлекләре шикле балалар өчен рәсем һәм декоратив сәнгать буенча осталык дәресләре дә үткәрә. Буш вакытта Татьяна шигырьләр яза, барабан һәм синтезаторда уйнарга өйрәнә. Владислав белән Жанет Зелингер кызлары Эмили Алман илендәге Кюнцель коммунасыннан Алтай крайының Степное авылына күченеп кайтканнар. Владислав Карагандада туа.
8 яшендә гаиләсе белән Германияга күченәләр. Әйбәт эшкә урнаша, хатыны белән дә шунда таныша. Германиядә алар яхшы өйдә яшәгән, машиналар сатып алган, ял итәргә дә кыйммәтле курортларга йөргән. Ләкин һәр вакыт гади аулак тормыш алып барырга хыялланган. 2021 елда алар үзләренең тормышларын тамырдан үзгәртергә карар кыла. Степной авылында үй сатып алырга танышлары ярдәм иткән. Просто всегда бежали, какой-то системе находились. Без үзебезне ниндидер система эчендә һәр вакыт кайдыр йөгерүебезне аңладык. Шуннан кытыласы килде. Әби-бабаларыбыз яшәгән урынга китеп урнашасы, гади тормышта үзебезне табып, чын барлыкның нинди икәнен күрәсебез килде. 20 ел буе офиста эшләп, реаль тормышның нәрсә икәнен тәмам оныттык югыйсә. Жанат әлегә рус телен өйрәнә, ләкин мондый адымны сайлаганына үкенми. Биредәге тормыш яктырак та, кызыклырак та ди ул. Хуҗалыкларында сарыклар, кышкырт, умарта да бар. Бал белән прополис сатып, гаилә табыш ала. Алга таба сарык йонын урнаштыру җаен табырга һәм өйдә сыр ясарга уйлыйлар. Гөлүсә Батталова. Кабат буран. Кабат буран. Буран дип, кабат тилерүен. Терелүен булса иде дә бит. Язга кадәр иләс-миләс уйлар, әллә палач кирәк, әллә табиб. Кабат буран. Иле белән кабат тыгылышта. Кемдер каргый хәзер кар көртләрен. Буран кушам. Ә бит дүнле хуҗа күптән бәйләп куйды үз итләрен. Кабат буран, бер кемгә дә килми акланасым, аңлатасым бураннарның көчен. Йөрәкләргә кайчак давыл кирәк, җаннар пышылдавын тояр өчен. Кабат буран. Кисәтәләр акыл утыртканнар. Бу буранда юләрләнү хәтәр. Алар белми минем яшәгәнне бер бураннан икенчегә кадәр. Балаларның саф һавада булу физик яктан камил үсеш өчен бик кирәк. Саф һавада йөрүләр бала организмын чыныктыра. Саф һавада булу акыл үсеше өчен дә бик файдалы. Күзәтүләргә нигезләнеп, балаларның тоны белү даирәсе камилләшә, белем дәрәҗәсе үсә. Кызыксынучанлыгы, иҗадилыгы формалаша. Шуңа да балаларыгыз белән ешрак паркларда, урамнарда йөрегез. Тагын бер файдалы ягын күрәм әле милләйсән, ул да булса әни кешенең көне буе шушы баланы карап, тәрбияләп, өйдә яткан әнинең тәүлеккә бер мәртәбә булса да саф һавага чыгып керүе аның өчен дә бик әһәмиятледер. Сәламәт бала һәр көнне урамга чыгып саф һавада уйнап керергә тиеш дип киңәш итә табиблар. Гадәттә әниләр сабыйларын үзләре киенгән кебек һәм тагын бер кат кием өстәп киендерәләр. Булай эшләү дөрес микән? Баланы бит туңудан гына түгел, тирләүдән дә саклау мөһим. Бу турыда безгә балалар табибы Чулпан Гаянова сөйләп китәр. Белгәнебезчә, бала сау сәламәт булсын өчен безнең төп 3 киңәш. Бу инде саф һава, кояш һәм су. Елның нинди фасылына булуына карамастан, без балалар белән урамга чыгарга тиешбез. Кыш көне моның өчен киртә булырга тиеш түгел, һәм кыш көне без балалар белән урамга уйнарга көндә чыгабыз. Баланы ничек киендергә дигәндә, әйдәгез баш киеменнән башлыйбыз. Беренчедән кичкенә балалар өчен менә шапка, шлем дигән шапка бар бит, ул алар өчен бик җайлы. Чөнки аларның колакларын да каплый, муеннардан да салкын җил кертми. Тәнгә килгәндә инде монда 3 катлам булырга тиеш. Күбесенчә, балага туңганлыгы аркасында түгел, ә артык җылы киендереп тирләү аркасында салкын тия. Сабыйларның матдәләр алмашы олылар белән чагыштырганда берничә тапкырга тизрәк бара. Димәк, бер үк вакыт аралыгында кечкенә организм күбрәк җылылык бүлеп чыгара дигән сүз. Шулай булгач, әгәр дә олылар урамда салкынча дип хис итәләр икән, балага җылы, зурларга җылы икән, балага инде эссе дигән сүз. Берничә ел элек салкын тигән бала белән урамга чыгарга дисәк, безгә бәлки кискен караган булырлар иде. Бүгенге көндә салкын тигән бала белән урамга чыгарга ярый дибез. Ләкин бу һәрбер бала белән дә түгел. Беренчедән, урамда нинди һава торышына булуына карата әлбәттә инде Тукай шигырендәгечә яңгырда вакытында явып, җилдә вакытында исә, урамда яңгыр булмаса, буран булмаса, һәм шулай ук инде һава температурасы бу 1 яшькә хәтле балалар өчен 10 градустан түбән булса, 3 яшькә хәтле балаларга 15 градустан түбән булса чыгарга ярамый. Икенчедән, шулай баланың
хәленә карата. Беренчедән, ул температура 37-4тән югары булса, бала белән урамга чыкмыйбыз. Һәм шулай ук инде бала үзен начар хис итә икән, хәлсезлек икән, шулай ук чыгарга ярамый. Авырган баланы урамга алып чыкканда игътибар итәргә кирәкле тагын бер әйбер бар. Сабый салкын һаваны сулый, аның сулыш юлларында дымлылык конденсацияләнә һәм какырык барлыкка килә. Әгәр дә бала өйдә вакытта йеткермичә, урамга чыккач кына йеткерә башлый икән, бу бик яхшы билге. Баланың үпкәсендә җыелган барлык сыеклык йеткерү белән чыга башлый дигән сүз. Гомумән, саф һава күп авырулардан дәва. Әгәр дә сезгә сулыш алуы авырайган икән, ашыгыч ярдәм килеп җиткәнче саф һавага чыксагыз, бу барлык дарулардан да файдалырак булыр. Аллаһы Тәгалә Коръәндәге Ниса сүрәсенең 147-нче аятында: "Эй мөэминнәр, әгәр чын ышанып Коръән белән гамәл кылсагыз, минем нигъмәтләргә шөкр итсәгез, Аллаһы Тәгалә сезне газапламас ди. Аның газабы бик каты булачак. Ул бу дөньяда да, ахирәттә дә булырга мөмкин. Без мөэминнәр бу дөньяда да сау-сәламәт буласыбыз, бәхет, нигъмәттә яшисебез килә. Ахирәттә дә җәннәткә өмет итәбез. Менә шуның икесенә дә ирешү өчен без Аллаһы Тәгалә нигъмәтләренә шөкр итеп яшәргә тиешбез. Шөкр итсәк, ул безгә биргән нигъмәтләрне кире алмас, аны арттырачак кына." Бүгінгі жұмға вәғазы сәхифәсін Ләйсән минем яш коллегаларым кебек заманша тәқдим итәсем килә. Казан Нуры мәчете имам хатибы Наил Хәзрәт Юсуповтан бәхетле булыр рецепт. Алхамдулиллахи раббил аламин, вассалату вассаламу аля набийина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи аджмаин, амма ба'д. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Һәр берегезгә Аллаһы Тәгаләнең сәламе, рәхмәте ва бәрәкәте булсын. Кылган изге гамәлләребез кабуллардан булсын. Гынахларыбызны, хаталарыбызны Раббыбыз Аллаһы Тәгалә үзенең киң рәхмәте белән гафу әйләсен. Алхамдулиллахи раббил аламин, без сезнең белән Раббыбызга даими рәвештә шөкранә кылабыз. Иншаалла, без сезнең белән хәзер әйтеп үтербез бәхетле кеше турында. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның хадисендә башлана шулай дип: "Ла ю'мину ахадукум хатта юхиббу ли ахихи ма юхиббу ли нафси." Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллам әйтте: "Үзегезгә теләгәнне кардәшегезгә дә теләгез." Әгәр дә алай булмаса, Пәйгамбәрбез әйтте: "Иманыгыз камил булмас" диде. Шуңа күрә карагыз әле, бу әлбәттә иң бәхетле кеше. Көнче булмаган кеше үзенә теләгәнне кардәшенә, дустына, туганына гына тели ала. Шушы кеше генә. Шуңа күрә җәмәгать, без үзебезгә хисап кылырга тиешбез. Мин шундый микән? Хадисләргә карасак, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллам әйтә: "Кеше дә үзенә сорый гел хәерлесен генә, үзенә тели гел әйбәтен генә, яхшысын гына. Әмма ләкин тели микән ул кеше икенче кешеләргә дә яхшыны һәм хәерлесен?" Без үзебезгә нәрсә телибез, шуны икенче кешегә дә теләргә тиешбез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллам әйтте: "Әгәр дә кеше андый булмаса, аның иманы камил булмас" диде. Шуңа күрә әгәр дә бездә мондый әйбер юк икән, безнең калыбыбызда димәк ниндидер бар бер шир. Үзебезгә теләгәнне, үзебезнең балаларыбызга, әти-әниләребезгә, туганнарыбызга без шул ук әйберне теләргә тиешбез икенче кешеләргә дә. Әгәр дә аны эшләп булмый икән, димәк йөрәктә бар ниндидер бер шир, димәк безнең бар кара көнчелек. Ул безнең гамәлләребезне бетерә. Ул безне ширгә илтә. Шуңа күрә без үзебезне төзәтергә тиешбез. Коръәни Кәримдә бик нык күп аятларда әйтелә, менә шушы дөньяның шундый законы. Шушы дөнья шулай итеп киләнгән, шулай итеп яратылган ул да булса. Үзеңә теләгән, кешегә теләгән әйбер, ул үзеңә үк әйләнеп кайта. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллам үзенең бер хадис шәрифендә әйтте: "Әгәр дә сез дә кардәшегезгә берәр нәрсә сорыйсыз икән, аңа дуга кыласыз икән, фәрештәләр әйтәләр: "Амин, үзеңә дә шулай булсын" дип. Карагыз әле. Шуңа күрә кайбер галимнәр хәтта әйтәләр: "Әгәр дә теләсәгез, дуагызның кабул булуын аны теләгез икенче кешегә." Һәм фәрештәләр әйтәләр: "Амин, синең үзеңә дә шулай булсын" дип. Шуңа күрә җәмәгать, менә күңелләребезне без сезнең белән чистартыйк. Раббыбызга ышанып, зикр итеп, җомга көннәрен олылап, садакалар белән, изге гамәлләр белән үзебезнең шушы
ішкі яғыбызны шистартық. Тышқы яққа біз сіздің білән бирәбіз бик нык зур ихтибар. Киемнәребезгә, йортларыбызга, чисталыкны карыйбыз. Әмәле кемнә шушы эшке халәтебезне онытабыз. Әгәр дә без эшебездән үзебезгә теләгәнне дә икенче кешеләргә дә тели алабыз икән, бу әлбәттә бәхетле кеше. Бәхетле кеше генә шулай итә. Шуңа күрә иншалла һәрберебезгә бәхетлеләрдән булырга насип әйләсен. Үзебезгә теләгәнне дә икенче кешеләргә теләп дуа кылып яшәргә Раббыбыз Аллаһ Тәала насип әйләсен. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Җомга көне мөбарәк булсын дигән теләктә тапшыруыбызны дәвам иттерәбез. Кунакханәгә рәхим итегез. Җомга көне хәйр көне сәхифәсенең мөхтәрәм кунагы, Закат Хәйрия фонды хезмәткәре, даими кунагыбыз Динар Зиятдинов. Ассаламу алейкум. Динар, инде даими рәвештә бирелә торган сорауларның берсе, ул менә бер атна эчендә ниндирәк яңалыклар белән килдегез безгә? Менә безнең бу атнада кичә генә дип әйтик, инде азык-төлек җыелмалары өләшендә 40-ка якын кеше инде азык-төлек җыелмалары белән сөендерелде. Бер азык-төлек җыелмасына инде безнең иң кирәкле булган теге төп нәрсә җыелмаларда. Анда инде шул майы, аны, ярмалар инде, токмаш дип әйтик инде, чәе, шикәре, бөтен нәрсә кирәк менә төп яшәешдә. Шулар керә. Һәм инде теге олы яшьтәге пенсионерлар безнең битендә соңгы вакытта коммуналь услугаларда арта бит инде пенсионерлар өчен авыр, шуңа күрә без инде менә шушының белән сөендерәбез әлегә. Ярдәмгә мохтаҗ бала кем булачак, кем турында сөйлибез? Менә хәзерге вакытта безнең актуаль бер сбор балага җыю ачылды инде. Ул Ус Диана исемле бер кыз. Аңа бүгенге көндә инде менә бүген иртәгә 12 яшь тулырга тора. Шуңа күрә мин инде 12 яшь дип яздым аны сайтта. Менә аның инде ул туганда гомумән сәламәт була, сәламәт, ләкин безнең теге сары авыру бар ич әле, җылтук дип аталар инде. Менә шушы авыру анарда теге аерым бер аның төрләре бар икән. Менә шул бер төре була, бик каты төре, һәм андый төр булганда русча әйткәндә медикаментозны гына интәләр икән, дәваларга мөмкин. Вакцина белән ярамый. Һәм инде вакцина ярамаганга күрә, аның үз вакытында ничектер шулай килеп чыга, вакытында ничектер дәваламыйлармы соң инде, һәм инде авырга китә аның, тотына көзән җыерулар, һәм инде шулай иттереп, ул инде менә хәзер инде артта кала башлый, хәзер инде менә 12 яшь, әле һаман аның шушы эш авыртулары, көзән җыерулары дәвам баса инде. Аның әниләре теге шул беренче вакытта ук инде бөтен туганнар белән бергә акчалар җыеп Германиягә барып ниндидер дәвалыйлар үзен. Һәм инде ел сайын инде 3-4 реабилитация үтәргә тырышалар. Ләкин бу реабилитациялар инде аның теге аякка басачагына өмет бирми. Әнисе инде үзе дә әйтә, менә безнең инде өметебез юк инде ул аягына басыр дип тә. Ләкин менә шушы аның авыртуларын басыр өчен, елауларын басыр өчен, яламасын өчен, җиңеллек булсын өчен аңа реабилитациялар кирәк. Менә шул сәбәпле без инде шулай ук менә шушы кызга җыерга алындык. Дианага ничек ярдәм итәргә мөмкин? Ысулларын искә төшерик. Иң гади һәм иң кулай усул инде әйткәнебезчә, ул безнең сайт аша. Zakat.com сайтына керәсең дә, үз Диананы табасың сборлар арасында һәм инде ярдәм итәсең турыдан-туры. Икенче усул ул карта номеры буенча инде шул ук сайтта язылган, шул ук Дианага баскач, анда аңа беркетелгән карта номеры чыга, шунда күчереп була. Аннан соң киләсе усул ул да булса SMS 7715 кыска номерына без язабыз инде Zakat дигән сүзне. Һәм инде буш ара калдырып кирәкле сумманы истибез. Мәсәлән, 150 сум ди, мәсәлән, 150 сум дип язабыз да, Zakat сүзеннән соң буш ара калдырып, һәм инде шушы 7715 кыска номерына юллыйбыз. Менә шушы иң гади усул. Инде булай да аңлашылмаса, теге кешеләр исендә калдырмаса, инде ул вакытта инде 225-33-22 телефон аша белешеп була. Бик зур рәхмәт сезгә, әҗерләр үзегезгә дә насыйп булсын. Дианага саулык, сәламәтлек телибез. Исән-имин булыгыз, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Хөрмәтле кунагыбыз белән сау булашабыз. Тапшыруыбызны файдалы мәгълүмат белән дәвам итәбез. Татлы борыштат С витамины яшелчә, җиләк-җимешләргә караганда 6 тапкыр күбрәк. Анда калий, кальций, магний, тимер тузлары бар. Шулай ук татлы борыш А һәм Б витаминнарына бай. А витамины күзләр өчен файдалы булса, Б витамины
Бауыр һәм нерв системасына уңай йогынты ясый. Иммунитетны ныгытуда да татлы борыш ярдәмгә килер. Әгәр дә гемоглобиныгыз түбән икән, табиблар кызыл татлы борыш ашарга киңәш итә. Борыш әз калориялы яшеше, шуңа да диетологлар аны еш кына ябыгырга теләүчеләр рационына кертә. Ул ашказаны эшчәнлеген яхшырта. Татлы борыш ашау тешләр һәм аңкау өчен файдалы. Кызыл татлы борыш үпкәдә җыелган токсиннарны чыгарырга сәләтле. Гипертония белән интегүчләргә болгар борышы ашарга кушалар. Ул канны сыйклата, холестеринны нормага сала. Татлы борышны шулай яраларны дәвалаучы, кан агуын туктатучы, ялкынсынуга каршы шулай чәчләрне ныгыту һәм иренле яраларны, тәндәге ялкынсынулы авыруларны бетерү өчен кулланырга мөмкин. Әмма әлеге файдалы яшешәне шамасын белеп кулланырга. Ашказанының җәрәхәтле ялкынсынуы, әчлеге югары булган ашказаны ялкынсынуы, юан ишәк ялкынсынуы, йөрәк тибешендә тайпылышлар күзәтелгәндә, кан басымы югары булганда, бауыр һәм бөерләрдәге дәвамлы авырулар көчәйгәндә татлы борыш зыянлы. Гастрит яки ашказаны ялкынсынуы белән интегәсез икән, татлы борышны күп ашарга ярамый. Шулай эпилепсия авыру булганда да татлы борыш тыела. Шуңа да башта табиб белән киңәшләшергә кирәк. Файдасын күрегез, сау-сәламәт булыгыз. 30-нчы еллардан соң татар әдәбияты классигі атаклы прозаик, драматург, публицист, педагог, нәшир, журналист, сәясәтче, милли хәрәкәт идеологы Гаяз Исхакыйның иҗатына каралту чоры башлана. Күп кенә китаплар юк ителә. Аның китапларын пыяла банкаларда, базга күмеп, бүлмә такталарына ябыштырылган кагаз астында саклаганнар. Гаяз Исхакый мөхәҗирлектә дә язучылык эшен ташламый. Гомер буена 49 әдәби әсәр яза. Иң зур танылу алган әсәрләреннән Зиндан, 200 елдан соң Инкыраз, Татар кызы Зөләйха, Игә таба һәм башка әсәрләрне әйтеп булыр иде. Шуннан да шулай тапшыруыбызны дәвам итәбез һәм безнең хезмәттәшебез Гөлчәчәк Шәйхетдинова да Гаяз Исхакый эзләре булып йөрде. Хәтта ял мизгилләрендә дә ул менә шулай эш белән мәшгуль. Төркиядә әзерләгән видеоязмасын кабатлап күрсәтәбез. Истанбулга җыенгач, күңелдә бер ният туды. Исхакыйның каберен барып күрү. Бер көнне иртәдән Әдерне капы зиратына юнәлдек. Ул Фатих районында, шәһәрнең тарихи диварларының аргы ягында урнашкан. Килүен килдек, меңләгән кабер арасыннан Исхакыйныкын ничек табасы? Әмма нигәдер таба алуга шик булмады. Без хәзер Истанбулда Әдерне капы зиратында. Монда махсус Гаяз Исхакыйның каберен эзләп табыр өчен килдек. Әмма Әдерне капы зираты ул бик зур икән, ялгышмасам 3 яшьтән тора. Һәм монда меңләгән кабер. Аллага шөкер, без Исхакыйның каберен эзләп таптык. Гаяз Исхакый гомеренең соңгы 15 елын Төркиядә яши һәм 1954 елда Анкарада вафат була һәм Истанбулда шушында Әдерне капы зиратында җирләнә. Гаяз Исхакый Төркиядә беренче тапкыр Архангельскига сөргенгә сөрелеп, аннан качып киткәннән соң була. Икенче тапкыр Юсуф Акчура чакыруы буенча килеп, 1925-27 елларда Төркиядә яши. Германия Польшага һөҗүм иткәннән соң, 3нче тапкыр төрек иленә күчеп китәргә мәҗбүр була. Казанга кайткач, бу турыда галим Хатип Миңнегулов белән күрешеп сөйләштек. Милләттәшләребез яклау буенча, биттегеннән Кытайдан кайта, Япониyadan кайта, башка урыннардан хәзер шуларны урнаштыру буенча тышкы эшләр министрлыкларына, югары дәрәҗәләргә хәзер шуны эрни барып җитә һәм максатына да ирешә. Һәм гомернең ахырларында аның язган хатлары бар. Менә шундый ашарга җитмәү, башкасы, һәм шушында кызының сүзләре бар. Менә Гали Акыш китерә, Гали Акыш китабында. Кызы әйтә: "Менә синең кебек монда күчкәннәр инде, ул теге Садри Максудыйларны, Юсуф Акчураларны, башкаларны күздә. Алар инде хәзер монда Төркиягә тулсынча хезмәткә күчте. Син һаман татар дип иреп шушындый авыр хәлдә яшисең." Шуннан җавап бирә Гаяз Исхакый: "Кызым, мин татар булып тудым, татар өчен көрәштем һәм татар булып үләргә язсын" ди. Төркия тормышы Исхакыйның әсәрләрендә дә сурәтләнә.
Hayat деген анда тагын берничә әсәрендә хәзер шушыннан türklәрнең тормышы, андагы безнең милләттәшләребезнең тормышы һәм нигә ул татарча язу үстендә, аннан тышны да яза, ул теге төркчә дә яза, һәм türklәр аны үзләре зурлыйлар. Аның әсәрләре анда теге басылып тора, һәм аның буенча теге төрле безнең милләттәшләребездә, түрк кардәшләрендә китаплары, хезмәтләре бар. Моның өчен рәхмәтле һәм гомумән безнең менә шундый мөхаҗирлеккә киткән күренекле кешеләребезгә, гомумән милләттәшләребезгә мөмкинлек яшәргә шундый шартлар тудырганы өчен, гәрчә үзенең хәле авыр булса да, без төркләргә, Төркиягә рәхмәтле. Muhterem тамашачыларыбыз, тапшыруыбызны кунакхана сәхифәсендә дәвам итәбез һәм чиратта кунагыбызны сезгә тәкъдим итәбез. Студиябызда кунакта Салах мәчете имам хатибы, Татарстан Республикасы мөселманнары дини нәзарәтенең дәгъват бүлеге белгече Тимиргали хәзрәт Юлдашев. Ассаламу алейкум. Ассаламу ва рахматуллахи ва баракатух. Җомгалар мубарак булсын. Амин, шулай булсын, барыбызга. Тимиргали хәзрәт, Шәгъбан аена аяк бастык. Менә әлеге ай нинди ай һәм без әлеге айда нәрсә эшләргә тиешбез? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Рәҗәб айы кергәшүк догасы бар иде аның. Аллаһумма барик Рәҗәб ва Шәгъбан ва баллигна Рамадан дип. Менә 3 айны атады. Ягъни, я Раббым, безгә Рәҗәб айын һәм Шәгъбан айын бәрәкәтле кыл, һәм Рамазан айын каршыларга насыйп ит дип. Икенче хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтәдер иде, Рәҗәб айы ул минем айым. Шәгъбан айы ул Аллаһның айы. Рамазан айы ул барча мөселманнарның айы дип әйтәдер иде. Шуңа күрә шушы айларда ураза тоту, изге гамәлләрне арттыру бик киңәш ителә. Шушы айларда Аллаһ Тәгаләгә барча изге гамәлләр күтәрелә. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям Шәгъбан айын турында да үзенә күрә бер хадис әйткән. Шәгъбан айыннан да күбрәк ураза тоткан айы булмады Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям. Рамазаннан кала. Ягъни кайбер риваятләрдә килә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям Шәгъбан айы буена тулысынча ураза тоткан. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтәдер иде, шушы айда Аллаһ Тәгалә тарафына бөтен изге гамәлләр күтәрелә ди. Һәм мин уразалы килеш булуны теләр идем ди. Шушы изге гамәлләр күтәрелгәндә ди. Шуңа күрә аның әҗр саваплары бик күп. Аллаһ Тәгалә шушы Шәгъбан айында бигрәк тә аның уртасы 15-нче Бараат кичәсе дип әйтелә. Аллаһ Тәгалә үзе турында үзенең кулларына хәбәр итәр һәм инде бөтен мәхлукатларның гөнаһларын кичерер. Мәгәр мөшрикнең һәм кардәшләр үз ара бозган, ягъни араларын бозган кардәшләргә аларның кичермәс диде. Шуңа күрә бу айда нәрсә эшләргә кирәк дигән сүз, үз араны, әгәр дә бозылган икән үз ара, аларны килештерергә кирәк, араларын төзекләндерергә кирәк. Тимиргали хәзрәт, халкыбызда бит шундый сүз яши, бик акыллы гыйбарә, сабыр төбе сары алтын диләр. Менә без бүген сабырлык турында да сөйләшсәк, минем уйлавымча мөселманнар өчен иң кирәкле сыйфатларның берсе шушыдыр. Әйе, бүгенге көндә үзегез күрәсез, илләрдә авырлыклар, сынаулар бик күп инде. Бигрәк тә менә хәзер шул Төркия җирләрендә җир тетрәүләр, алар бөтенебезне дә ул кайгыга салды. Күпме видео кадрлар җибәрделәр бит инде, аларны карап күңел сыкрады. Бик авыр карарга һәм андагы кешеләргә Раббым сабырлык бирсәң дип сорыйбыз. Үзенең рәхмәтләренә ирештер дип сорыйбыз. Мондый вакытта сабырлык күрсәтү ул Аллаһ Тәгаләнең синең Аллаһ Тәгаләгә карата булган мөрәҗәгатең, Аллаһ Тәгаләгә карата булган мөнәсәбәтең ачыла. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, менә сабырлык, кайгы хәсрәт килгәндә сабырлык күрсәтү иң зур дәрәҗә диде. Сабырлык бит ул шулай ук ике төрле була, әйтергә кирәк. Берсе Аллаһ Тәгалә сынау өчен җибәрергә мөмкин. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә дәрәҗәне күтәрер өчен, сынау өчен кешеләрнең
арасында үзенең рәхмәтен күрсәтер өчен дип әйтәсе килә шул ук вакытта пәйгамбәрләргә дә җибәргән, аулияларга да җибәргән. Алардан да күбрәк сынау үткән, алардан да күбрәк авырлык күргән затлар булмады. Без җәмәгать җәннәттә яшәмибез дип әйтәсе килә. Монда бер кайчанда тигез булмаячак. Авырлыклар да киләчәк, сынаулар да киләчәк. Шатлыклы вакытлар да булачак. Кемдер арабызда авыру, кемдер арабызда сәламәт, кемдер бай, кемдер факир. Бу дөньяда һәр вакытта да шулай була. Чөнки без җәннәттә яшәмибез. Җәннәттә генә бер нинди авырлык булмый. Җәннәттә генә бер нинди курку, бер нинди сынау, авыру, сырхау дигән нәрсә булмый. Ул булачак фақат бу дөньяда гына. Аллаһ Тәала бу дөньяны бәла һәм сынау майданы дип атады. Менә шушы сынау майданында сабырлык күрсәткән кешегә Аллаһ Тәала әйтә: "Валлаһу юхиббус сабирин." Аллаһ Тәала сабыр итүчеләрне ярата. Һәм шулай Аллаһ Тәала әйтә: "Яума юваффас сабируна аҗрахум бигайри хисаб." Кыямәт көнендә сабыр итүчеләргә Аллаһ Тәала хисапсыз әҗр бирер диде. Хисапсыз дигән нәрсә ул җәмәгать бер сорау булмаячак бу кешегә. Бер экзамен үтмәячәк. Кит менә кер дә бар җәннәткә. Уйлап барагыз. Хәтта бу сабыр иткән, шушы бәләләргә сабыр иткән кешеләр кыямәт көнендә әйтерләр: "Я Раббым, тагын да күбрәк авырулар, сынаулар булсын иде" дип, без монда әҗр булуын белсәк ди, тагын да күбрәк булуын теләр идек сынауларны. Ләкин Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә безгә әйтә: "Ла юкаллифуллаһу нафсан илля вус'аһа." Ягъни Аллаһ Тәгалә кеше күтәрә алмаслык дәрәҗәдә авырлыклар бирмәячәк. Фақат кеше күтәрә ала торган дәрәҗәгә генә. Шуңа Аллаһ Тәгаләдән без сорыйбыз: "Я Раббым, үзебез күтәрә алмаган дәрәҗәдә, сабыр итә алмаслык дәрәҗәдә, иманыбызга зарар кирерлек дәрәҗәдә безгә сынаулар бирмә" дип сорыйбыз. Һәм инде барыбыз да инде шул теләккә кушылсак иде. Бик зур рәхмәт, хәзрәт, менә бүгенге күркәм нәсихәтләр өчен. Эшегездә уңышлар теләп калабыз. Аллаһ разый булсын. Салам алейкум. Татарстанда ачык телевизион вәгазь бәйгесе игълан ителде. Төп максат татар телендә оста вәгазьчеләрне ачыклау һәм халыкка таныту. Үтемле итеп сөйләү үрнәкләрен күрсәтү. Бу турыда Дөнья нәзарәте хәбәр итә. Бәйгедә 15 яшы тулган һәркем катнаша ала. Вәгазь татар телендә булырга, яттан сөйләнергә һәм 7 минуттан артмаска тиеш. Бәйге 2 этапта уздырыла һәм йомгаклау тантанасы белән төгәлләнәчәк. Шактый кызыклы конкурс. Һәм милләттәшләребезнең дини тормышындагы башка яңалыклар белән гадәттәгечә Ләйсән Гайнуллина таныштырып узар. Хәерле көн, мөхтәрәм дин кардәшләребез, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләр. Төньяк Казакстанда урнашкан Дин Мөхәммәд мәчете Петропавл шәһәренең төп тарихи истәлекле урыны дип санала. Ул 1852 елда Себер татар сәүдәгәре Дин Мөхәммәд Бичурин ярдәме белән төзелгән. Мәчетнең төп максаты яшь буынга тәҗрибәне тапшыру. Күп еллар дәвамында Дин Мөхәммәд мәчете бинасында татар теле һәм намаз уку дәресләре уздырыла. Килүчеләр арасында өлкәннәр дә, яшьләр дә бар. Тулырак киләсе сюжетта. Петропавловск шәһәре Совет урамында урнашкан Дин Мөхәммәд мәчеттә һәр шимбә көн сайын татар теле дәресләре үткәрелә. Анда мәхәллә мөселманнарының балалары һәм аныклары бик теләп йөриләр. Дәресләрне тәҗрибәле педагог үз шигырьләр җыентыгы авторы Фаузия Файзуллина алып бара. Сайлыймын без сөт каймак эремчек. Бу зур кибет, бу гипермаркет, беренче ката ашлыклар саталар. Тел, әдәбият дәресләрендә балаларны матур, аңлаешлы итеп сөйләргә өйрәтү, укучыларның телен баету һәм сөйләм культурасын үстерү өстендә эш алып бару укытучы алдында куелган бурычларның берсе. Төп максат укучыларда туган телгә мәхәббәт тәрбияләү дип саный Фаузия Шарифулла кызы. Менә кешегә нәрсә бирә ала? Туган тел бит ул безнең җаныбыз. Туган тел бит безнең ул хәзер менә идентичность диләр. Туган телебезне югалтсак, biz халык кебек бетәбез. Бу иң куркынышы. Әмма ләкин телемне белмәсәм, гырыф-гадәтләремә колак салмасам, ата-бабаларның рухын сакламасам, соң кем соң мин? Бөтенләем бер кемдә түгел.
Дәресләрдә укучыларның сөйләм телен үстерүгә ярдәм итүче булып төрле дәреслекләр кулланыла. Сөйләм теле ярлы, үз уй-хисләрен аңлатырга сүз байлыгы җитмәгән укучының язма сөйләме дә камил була алмый. Шуңа күрә беренчедән укучыларны дөрес әйтелешкә өйрәтергә кирәк дип уйлый укытучы. Фаузия апа, менә сезнеңчә татар телен өйрәнү нәрсәдән башларга кирәк? Татар телен өйрәнергә авызлардан башлыйбыз инде иң элек. Чөнки алар татар авазын белгән балалар түгел, күбесе ишеткән балалар да түгел, кызганычка каршы. Шуңа күрә мин аларны авазлардан башлыйм. Иң элек үзебезнең төп татар телендә булган у, ж, х. Аннары кечкенә генә шигырьләр дә бирә башлыйм. Алар бик тиз отып алалар. Аларга җиңел күренә шигырьне тыңлап ятларга. Әйтергә кирәк, кайбер балалар берничә ай элек кенә туган телне өйрәнә башлаганнар. Шул ук вакытта хәзер дә яхшы нәтиҗәләр күрсәтәләр. Мәсәҗәли, май. Төндә генә җылы яңгыр явып киткән. Кышның соңгы суыктарын алып киткән. Җир өстенә яз ям-яшел келәм япкан. Дәресләргә балалар әти-әниләре, абайлары һәм апалары белән йөриләр. Шуның аркасында алар өчен биредә гаилә, дуслык атмосферасы булдырыла. Ни өчен дәресләргә йөриләр? Җаваплары да кызыклы. Никто из в моем классе не татар, я один. Я тоже один. А как ты думаешь, для чего тебе нужно знание родного языка? Потому что это мой родной язык. Мы вообще хотим переехать в Казань, а там будут множество татаров. И придется разговаривать на татарском. Из-за этого мы сейчас готовимся. На занятия татарского языка нравится ходить? Да. А почему решили начать? Потому что мы татары. Национальность. А дома тоже разговариваете с родителями на татарском? Не особо. То есть, когда пришли, практически не знали, да, язык? Да. А занятия как проходят? Вам нравится? Да. Киләчәктә дә биредә уздырылган дәресләр милләттәшләребез өчен йөз аклыгы булып, белем учагын сүндермичә, яшь буынга белем һәм тәрбия бирү миссиясын лаеклы дәвам итәр дип ышанабыз. Халкыбыз язмышында нинди генә катлаулы чырлар һәм хәтәр еллар булмасын, Казаннан ерак яшәгән милләттәшләребез телебезне, гореф-гадәтләребезне түгел, әмәчләребезне дә авырлыклар белән булса да саклап кала алганнар. Шундый сирәк мәчетләрнең берсе Мордовия Республикасы Рамадан районы Алтар авылында сакланып калган. Әлеге авылның үткәне һәм 230 еллык тарихы булган мәчетне саклап калуның серләре белән бу төбәктә хәбәрчебез Рамис Сафин танышып кайтты. Bu meçhidin kıskağın etkende istoriyası Timay Bay'ın padarkası. Şirin-Kurşinski sukunlu fabrika Timay Bay bula. İyi biznin avlımızda Yusuf buladır. Bay malayı bula, Kita Bukharaga 12 yıl ukidir da kiledir. İmında kilgeç, üz avlına kilgeç, iki ızbanı alıp birbirisine kuşadır da işanda ışkul açadır. Medrese diyebetimiz açıladır. Şundan da, bunday tarihi meçhidler bütün il boyunca da kim etmişli barmak bilengine sonarlık. Halkımızın korku bilmez, kıyı oğulları, dinimizin saklap kalı için ömürlerinde kızganmaganlar. Can işitkiş 1937 yıllarda da, onlar ebi babalarımız mirası bolup kalgan meçhidlerimizin monarasını kestirmesi için Meskev'e kadar barıp jiteler. Bizde bir şandı babay bul kaçan asubinli kolektivizasyon vakitinde bir Hatili Yabırga. İyi bir bizden babayımız Ayupu paradır Meskev'e Kalininga. İyi Kalinin bileyerek seç, bu meçhidini yapmazlar. Avulun boy tarixini öğrenü bilen Nail İshakov diste yıllardan artıq şüghüllənə. Özü fizika oqutuvchisi bolsa da, onu tuğan avulun ötkəni, qızıqlı şəxsləri qızıqsındıra. Ülken kişilərinin buğundan buğunğa silep kaldırgan sözlerin ol Meskev, Ufa arxivlarına xatlar yazıp, resmi dokumentlar aşağıda delilli. Ot andan edettik bizge Meskev'den kildi karta. Ot kartada külgezgen, ot bizden avulubuz. Ot bizden avulubuz. Ot uğuz yere bulgan. Bu, значит, birinci названиясы и bizden avlubuzda historik Valayev Əbəs Salahuddinoviç. Ol yazıp kaldıra, что birinci bizden avulga 6 ir, 6 semekili burnaşalar da и Uzera yanına. Zamanında Yavuz İvan'ın şokunduruğundan ormanlarga koşup gitken tatarlar onda da tikkine yatmıyorlar. Mümkünlük bolgan sayın Rus askerlerine hücum etip duralar. Şalıp kaçucular Ivan Grozny'nin vayskasına нападать da başlıyorlar. И Ivan Grozny çıgaradır ukaz, ладно, мы sizge прощать etем,
Мен сезгә только бер условие куямын. Минем границамны саклыйсыз. Элегелектән Алтар тирә-юньдәге иң зур авыллардан саналган. Рәсми документлар буенча 1929 елда биредә 3000-гә якын кеше яшәгән булса, бүген ул 1300-гә генә калган. Илке колхоз бай иде да, үз вакытында. Бик бай иде. Не бар нәрсәсе бар иде, потечниклары, весь. Авыл халкы колхозлар бар вакытта Сабантуй бәйрәмендә уздыра торган булган. Хәзер ул да сагынып сөйләргә генә калган. Әниләр әтәләр иде, что 95 елларында ул безнең авылда Сабантуйлар уза иде. Анда җыелышлар иде, колхоз вакытларында әллә кешеләр җыелалар иде. Шунсы сөенечле, соңгы 1-2 елда авыл кешеләре эшмәкәрлек белән дә шөгыльләнә башлаган. Яңа эш урыннары барлыкка килгән. Димәк, авылның киләчәге бөтенләй юк өметсез түгел әле. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматлары менә шулар иде. Исән-имин булыгыз. Милләттәшләребез бөтен дөнья буйлап сибелеп яши. Бүген без сезнең белән Кагалымда яшәүче татарлар хакында сөйләшер өчен студиябызга кунак чакырдык. Кагалым шәһәренең татар-башкорт җәмгыяте җитәкчесе Илнур Мусин белән әңгәмә корабыз. Хәерле көн, Илнур исәнмесез. Саумысыз. Илнур әфәнде, ничек хәлләрегез? Ничек анда Кагалымда яшәүче милләттәшләребез? Хәлләребез, Аллага шөкер, рәхмәт. Мин инде шушы уңайдан сезгә беренче чиратта рәхмәт әйтәсем килә. Сезнең җитәкчегә безнең барлык күп еллар эшләгән эшләребезне сезнең компания, скажем так, чагылдырып, яктыртып килә. Шуңа күрә зур рәхмәт җиткерәсебез килә беренче чиратта. Рәхмәт сезгә. Ниләр белән шөгыльләнә безнең халкыбыз? Шул ук андагы төрле кәсеп өлкәсендәдер инде. Үскәнен үзе күрә әлбәттә безнең халык. Безнең халык иң тырыш халык. Иң кыю халык. Себергә анда, скажем так, слабый кеше килмәгәндә шундай булдырдай, тырыш кеше генә анда көн күрә ала. Бездәге андай теге чатнама, суыклар, климат бездә 8 ай зима. Вот. Иңше адамнары гына. Иңше адамнары гына бездә. Шулай да ниләр белән шөгыльләнәсез? Сабантуйларда үткәрәсездер, әйбит. Сабантуйны инде без аны теге җыр-җырланган кебек кенә үткәрәбез, җиңел итеп. Без әле ул Сабантуйдан башка безнең Татарстанның государственный ансамбльне 3 тапкыр каршы алып, кунак итеп сатып җибәрдек. Андый чараларны безнең Вартовск каласы гына үзләренә могут позволить. И шул без Кагалым. Даже мне шел, скажем так, Сургут, самый крупный город, нефтегазовый город России. Алар үзләренә андай чараны булдыра алмады дип әйтәсем килә. Сез бит әле үзегез автор башкаручы кешедә, иҗат кешесе. Менә җәмәгать эше белән мәшгуль булган кешенең үзенең вакыты да калмый торгандыр инде. Үземә вакыт үземнең ничектер жәлләмим мин әйтәсем килә. Күбрәк шушы милләт өчен көйләнеп, борчылып дип әйтәсем килә. Мин үзем укытучы малай. Минем әни гомер буе шушы татар теле әдәбиятын укыткан кеше. Бәләкәй ничә 6 яшь булды микән? 6 яшьтә әти гармун алып биргән иде. Шул гармунны мин сумка урынына чанага салып, мәктәпкә сөйләп бирдем көн сайын. Чанага салып, шушы гармунны. Безнең җыр дәресеннән Илдар абзый, Миндияров ул инде теорияны бик яхшы беләдер. Теге гармунда бик матур итеп уйный белмәсә дә, теориядан бик көчле булды инде. Мин аны шул вакытта ноталарны бик үзләштердем. Шуннан инде шушы моңга, шушы җырга, иҗатка тартылу кирип китүнең бер ние булды инде. Теге этәргәчә булганнар миңа кирәсе. Почему? Шуңа күрә әле булса мин теге хәтердә, бүгенгедәй, кичәгедәй хәтердә. Сез үзегез кайсы районлык? Мин үзем Бузек районы, Башкортстан. Татар рухын дип әйтим инде безгә күндергәннәр. Вот, менә мин аны үземнән үзе, менә ничектер татар канда, татар жанлы татар милләте өчен ничектер борчылам инде. Мин телевидениедә безнең хәзер бер 20 еллап бар инде, 20 еллап бар. Таймы планетаны карыйм.
Sizin барлык эшләрегезне эшләгән булдырган чараларыгызны күзәтеп, Белеп торасыз икән. ишетеп, күреп торабыз. Шуңа күрә Менә Какалымда Якшәмбе мәктәбе бармы? Балалар ничә кирәк телне үзләштерергә мөмкинлекләре бармы? Тудырылганмы? булдырабыз без әле. Ел сайын көрәшәбез, тырышабыз. Әмма ләкин хәзер бит заман үзегез беләсез. Бушка кешене эшләтеп булмый. Нинди дә булса хезмәт хакы кирәк. Шул очракта гына кешене эшләтеп эшкә җигеп була. Үзлектән гаиләләрдә өйрәнәләрме татар телен? Татар телен юк. Мактанып әйтә алмыйм. Бездә ни инде? Урыслашып бетеп баралар. Мин беләсезме, 90-нчы еллар уртасы булды микән инде. Бер шундый журнал укыдым. Чит ил журналында язылган Америкада балаларны түләп укыта башлаганнар дип. Мин шул вакытта инде битеп каралмый икән, булар хыялландылар микән дип көлеп нитеп утыралар дип. Әлеге көнгә килсәк, без үзебез шул көнгә килеп җиттек хәзер. Шул акча түләп менә укытыра калган мин хәзер. Шундан да бу моны ишетү бик аяныч, ләкин бу факт һәм бу тормыш. Ни гаҗәп. Илнур әфәнде, сезне автор башкаручы дип әйттек, ләкин сезнең иҗат җимешегезне дә ишетәсе килә бит инде. Берничә елын булса да укып китсәгез инде. Менә шушында мин бик күп интернет челтәрләрендә куеп, бик күп комментарийлар җыйдык шуны сезгә ишеттереп үдеп китәсем килә. Безнең буын шундый булды, уйнап үстек, истәлекләр җитәр сөйләргә. Егет булгач, гармон тартып бирдек. Кызлар кучып айлы кичләрдә. Безнең буын шундый булды, сер бирмәдек. Үсмер килеш печән чапканда, егылдык та тагын турып бастык, язмыш сынап аяк чалганда. Безнең буын шундый булды, яшәрмәдек, ятимлектән яшьләр акканда. Туган яктан киткән сайын елап китсәк, җырлап кайттык кире кайтканда. Безнең буын көчле булды, бирешмәдек. Каршы тордык давыл җилләргә, туганнарны, туган телне онытмадык, яшәсәк тә ерак җирләрдә. Улыгайсак та үзебезне сабый тойдык, туган йортта әни көткәнгә. Сөя белдек, яши бирдек гайбәтчеләр, безне күзләп сүзләр йөрткәндә. Дөнья калыр, балаларда давам калыр, җырлар калыр, шулай да тезен чүгеп тыйыла алмый гасыр еллар безнең бу җирдән киткәндә. Бик көчле, бик мәгънәле сүзләр. Шуннан да буларның комментарийларны күп җыю мине гаҗәпләндерми. Чыгам менә шушы. Мин тыныч-кара карый алмыйм. Сезнең тапшыруларны да кайчаганда күңел толып китә. Киеләнәсең барсына да. Алдагы булган тормышка анализ ясыйсың. Кая барабыз без? Бик зур рәхмәт сезгә. Шуннан да бу бик күркәм публицистик чыгыш булды. Мин инде үзебездән тагын бер-ике сүз әйтеп үтәсем килә. Без бик күп еллар хәзер 21 елда гына без 3 грант выиграли, грант губернатора. Грант губернатора, аны әлберне не смогут выиграть, а без 3 грант губернаторский. Ел сайын грантлар выиграем и реализуем гранты. Үткән елда барлык милләтләрне җыеп фестиваль оештырдык. Фестиваль национальной кухни. Бер елны шундый бик зур проект реализовали по национальной кухне. Барлык милләтләрне җыеп төрле шундый аш-су әзерләү курслары оештырабыз без. Менә шушы безнең иң успешный проект дип әйтәсем килә. Шушы чарага инде безнең барлык милләтләр җыелышып, и күрсәтәбез. Барсында да кызыксыну уяттык. Шушы проектны без киләчәктә инде хәтим дәвам итәсебез килә. Менә быелгы елда тагын 2 грант проект подготовили. Вот, Аллахысы елларга Алла бирсә, шулык юлда эшләргә насыйп булсын сезгә. Уңышлар теләп калабыз сезгә. Какалымда яшәүче милләттәшләребезгә зур сәлам җиткерегез бездән. Рәхмәт.
Күптән түгел генә Россия халкы белән сораштыру үткәргәннәр. Шул сораштырулар нәтиҗәсендә Татарстан кышкы ял өчен уңайлы булган шәһәрләр ишлегенә кергән. Татарстан Кузбасс белән Сочины гына оттырган. Сноуборд, чаңгы белән мавыгучылар өчен республикабызда уңайлыклар һәм ял урыннары байтак икән. Соңгы вакытта сноуборд белән 3 миллионнан артык Россиядә мавыга башлаган. Сораштыруларда актив ял яратучы 10 меңнән артык һәвәскәр катнашкан. Телебезгә килеп кергән яңа сүзләрнең берсе snowboard. Ул инглиз телендәге snow кар һәм board такта дигән сүздән алынган. Кар тактасы. Ниндирәк такта икән һәм анда ничек шуалар? Гөлнур Габдрахманова әзерләгән видео язма. Парлы таулар, азатлык хисе һәм экстрим. Сноубордчылар өчен тагын нәрсә кирәк? Әйдәгез әле сноубордта бергә шуып кайтыйк. Сноубординг инглиз теленнән snow кар һәм board такта дигәнне аңлата. Кышкы олимпия спорты. Карлы тау битләреннән сүзлекләрдән махсус тактада шудан гыйбарәт ул. Сноубординг беренче чиратта хисләр, тизлек, адреналин, төрле алымнар, трассалар һәм табигать. На сноуборде я катаюсь где-то 4-й год уже получается. Сноубордта мин 4-нче ел шуам. Дусларым белән атнага берничә тапкыр барабыз. 2дә була, 3дә була. Шактый еш инде. Сноуборд ул минем өчен көндәлек эшләремне онытып тору, экстрим брас ял итү мөмкинлеге. Сез дә тактаны йөгәнләргә телисез икән, махсус экипировка кирәк булачак. Җылы кием, мембраналы куртка һәм чалбар. Алар су һәм җилне үткәрми, дымны яхшы тарата. Шулай ук махсус шлем, битлек, бияләйләр һәм әлбәттә такта. Сноубордның озынлыгы ияккә хәтле җитәргә тиеш. Яңа гына тактага басучыларга исә универсаль сноуборд сайларга киңәш ителә. Желательно посмотреть видео для начала. Сноубордта йөрергә өйрәнергә теләүчеләргә башта видеолар карарга һәм әлбәттә инструктор алырга киңәш итәм. Вакытыгызны да заяга уздырмыйсыз, тактага тизрәк басып, шуудан ләззәт алуыгыз да тизләнәчәк дигән сүз. Шулай итеп, инструктор сайланылган, без тау битендә. Кәефләр күтәренке, табигать соклангыч. Башлыйбыз. Йыгылып иңгәнүләрдән саклану өчен иң яхшысы күнегүләр ясау, тәнне җылыту ди тактада шуучылар. Шуңа да муен, кулларны, билне, аяк тезләрне яхшы итеп әзерлибез. Алга таба техниканы өйрәнәбез. Уң якка барыр өчен авырлык көчен уң якка күчерәбез. Алга бару өчен 2 аякка бер тигез басым белән басабыз. Сул аякка шул ук рәвешле күчәбез. Без әзер карлы таудан аска шуа башлыйбыз. Иң мөһиме курыкмаска. Үз гәүдәңне тою, тактада чакта тизлекне саклап калу. Балансны югалту сноубордтан егылу дигән сүз. Если вы уже довольно давно катаетесь. Әгәр сез инде сноубордта шактый яхшы йөрисез икән, Урал тауларына барырга киңәш итәр идем. Губаха яисә Аджигардакка. Кем үзен сынарга тели, анда менә дигән фрирайд трассалары бар. Сноуборд яшьләр арасында шактый танылган спорт. Ул заманча, экстремаль, үз холкына ия һәм әлбәттә матур. Такталарда 3-4 яшьлек балаларны да очратырга мөмкин. Шәп күренеш бит. Позвал друг покататься, потом понравилось и купили сноуборд. Дустыбыз үзе белән чакырды. Ошады да сноуборд сатып алдык. Ярышта да катнаштым инде, 2нче урын алдым. На доске нас поставил наш хороший друг. Безне сноубордка бик якын без дустыбыз бастырды. Ул үзе Бразилиядән. Чебоксарда яшәп, җәен скейтбордта йөрде, ә кышын сноубордта йөрергә өйрәнде. Безне дә шул спортка җәлеп итте. Хәзер инде гаиләм, хатыным, 2 кызым белән атна сайын монда киләбез, рәхәтләнеп йөрибез. Сноуборд спорт кына түгел ул. Күңел халәте, яшәү рәвеше, үзгә омтылыш теләкләр һәм башкачарак фикерләү дигән сүз.
Бу көннәрдә Гояз Исхакыйның тууына 145 ел тула һәм шул уңайдан без студиябызга кунак чакырдык. Татарстан Фәннәр Академиясенең Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының бүлек мөдире, филология фәннәре докторы Әлфәт ага Закирҗанов бездә кунакта. Хәерле көн, исәнмесез. Исәнмесез. Хәерле көн. Әлфәт абый, Гояз Исхакый турында сөйләшә башласак, менә ул ничәнчедер елларда аның иҗатын гомумән укырга ярамаган. Дөрес бит? Аның китаплары яшерен рәвештә кайдыр яшерелеп торылган, күрсәтелмәгән. Һәм аның әйләнеп кайтуына Ибраһим ага Нуруллинның өлеше бик зур дип беләбез. Дөресме? Сездәге мәгълүмат чынлап та дөрес. Менә без бу көннәрдә Гояз Исхакыйның 145 еллыгын билгеләп үтәбез. Беләсезме, менә Исхакый исемен мин үзем һәр вакыт Тукайыбыз исеме белән янәшә куям. Билгеле инде әдәбият белгечләре өчен генә түгел, менә мин киң тамашачылар өчен дә Исхакый иҗаты ул 20 йөз башындагы татар әдәбиятына, татар дөньясына алып килгән яңарышта гаять мөһим урынны алып тора. Игътибар итегез, аның иҗатының байлыгы һәм зурлыгы. 3 роман, 30лап повесть һәм хикәя, 20ләп пьеса. Һәм документалистика. Күпмәт публицистика. Һәм шушы байлык үз вакытында язылып, тамаш укучыга җиткерелгән һәм аның йогынтысы гаять зур булган. Без ул чор документларын, ул чордагы газета журналларны алып карыйбыз икән бүгенге көндә. Менә Исхакый исеме һәрбисенә дип әйтерлек даими очрый. Аның йогынтысы гаять зур булган. Һәм менә сез әйткән сорауда, биргән сорауда шуңа кайтып кала. Чынлап та Гояз Исхакый 1919 елда Европага китә. Дөресрәге ул 18 елда инде Уфадан китеп бара, башта ерак көнчыгышта була. Аннан соң Япониягә килә, аннан соң инде кире Кытайга Харбинга кайта һәм Европага киткәннән соң ул анда конференциядә катнашырга тиеш була. Катнашада инде чынлап та һәм кире инде туган иленә әйләнеп кайтмый. Һәм менә аның 19 елдан вафатына кадәрге, ягъни 1954 елга кадәрге тормышы чит илдә үтә. Чит илгә киткәнгә күрә Исхакыйны үз вакытында иммигрант дип кенә түгел, ак иммигрант дип атадылар. Аны инде халык дошманы ясадылар. Алай гына да түгел, Исхакыйның чит илгә китүе аның исемен оныттыру гына түгел, ул хат язган, яисә үзе чыгарган газета журналларны безнең Татарстанда яшәгән кешеләргә җибәргән, яисә алдыручыларның да репрессия көткән. Менә байтак эшләрдә һәм үзенең туганнары да шул исәптән. Һәм шул исәптән менә байтак без репрессияләнгән әдипләрнең эшләрен алып карыйбыз икән, анда халык дошманы ак иммигрант Гояз Исхакый белән бәйләнештә торган, чит илгә шпионлык иткән, разведка мәгълүматлары җиткергән кебек абсурд дип әйтикме, әйтергә кыен моны шундый пункт яисә канун белән очрашабыз. Әлфәт әфәнде, менә Гояз Исхакыйның иҗаты шактый киң колачлы дидек. Ул мирас барысы да тупланганмы? Аның академик басмасы чыкканмы, яисә чыгарга җыенамы? Менә шулар турында. Чынлап та Гояз Исхакый иҗаты, менә сез әйткәнчә, совет чорында инде ул укучылардан аерылып торды. Һәм менә бүгенге көндә бәлки Исхакыйның менә без теләгәнчә, яисә мин теләгәнчә халык арасында таралыш алмавының сәбәбедер дә 70 ел буе аның онытылып торуы, оныттырырга мәҗбүр ителүе. Бары тик 90 елларда гына ул безгә кире кайтты. Һәм менә 91 елда чыккан Зиндан дип аталган җыентыгы аның инде Исхакыйны киң җәмәгатьчелеккә җиткерде. Аннан соң инде оннан артык диссертация якланды. Аның турында байтак эшләр башкарылды. Менә мин сезгә тәкъдим иткән китапларның бер өлеше дә нәкъ менә шул турыда, айрым алганда безнең зур байлыгыбыз дип атыйбыз без. Менә Гояз Исхакыйның 15 томлык әсәрләре басылып чыкты. Мин сезгә үрнәк өчен бер генә томны алып килдем, тышлаган күрү өчен генә. Аның иҗаты буенча һәр 5 ел саен шушы юбилей даталарына нисбәтле фәнни конференциялар үткәрелә. Менә аның байтак җыентыклары һәм без укучыларыбызга, тамашачыларыбызга инде аның кайткан мирасын да, аның турында фоторәсемнәрне дә аралашкан даирәсендә тәкъдим итәбез. Сезгә тагын җиткергә теләгән фикерем, менә быелгы юбилей уңае белән
Тил әдәбият һәм сәнгать институты җитди әзерлек алып бара. Аерым алганда апрель айының ахыргы көннәрендә Исхакыйга башланган зур фәнни конференция оештыруга планлаштырабыз. Һәм шушы фәнни конференциягә без инде бер зур байлык белән киләбез. Ул Гаяз Исхакый көндәлекләре. Менә монсаның бүгенге җәмәгатьчелек өчен дә яңалык дип исәплим. Чынлап та Төркиядә яшәгәндә аның кызы Сәгадәт ханым Шәгатай оештыра фонд Исхакыйның әсәрләрен җыю, туплау, аның мирасын халыкка җиткерү буенча аның җитәкчесе итеп билгеләнә Түләй Дуран ханым. Инде 2008 елда уларның әлеге көндәлекләренең электрон вариантын безгә биргән иде. Һәм менә 5 ел элек 2018 елда үзе килеп әлеге көндәлекләрне безнең институтка тапшырды. Исхакыйның 41 көндәлеге бар. Беренчесе югалган кызганыч ки. Икенчесен безнең хезмәткәрләр, институт хезмәткәрләре әзерләп, инде китап итеп укучыга тәкъдим итәбез. Анда аның 2019 елда шул ерак көнчыгыштан Харбин аша Япониягә килүе, Япониядә киң җәмәгатьчелек 1919 елда чит илгә китеп барган вакыты бит. Шунда Япониядәге тормышы 4 айга сузылган, кемнәр белән очрашкан һәм игътибар итегез, Исхакый Ирак татарлар яшәгән төбәктән килгән Исхакый Япониядә менә илнең элекке премьер-министры, Токио университеты профессоры кебек бик дәрәҗәле кешеләр белән очраша. Ягъни аны белгәннәр, таныганнар һәм очрашуга кабул иткәннәр. Бу үзе Исхакыйның үз вакытында гомумән Төрки дөньяда инде билгеле шәхес булуы күрсәтә һәм алга таба аның бу эшчәнлеге тагы да үстерелә. Менә гомумән алганда Исхакый иҗатына, мирасына минем игътибарны тагын бер кат җәлеп итәсүемнең сәбәбе аның бай мирасы булу өстенә Исхакый милләтпәрвәр шәхес. Ул көрәшче. Ул менә татар әдәбиятында көрәшче әдәбиятка нигез салган шәхес. Игътибар итегез, аның әсәрләренең исемнәре генә дә, яисә аның язып калдырган кайбер фикерләре афоризм дәрәҗәсендә йөри. 200 елдан соң инкыйраз. Инкыйраз сүзен бүген көн аралаш диярлек кулланабыз. Яисә аның ул әле өйләнмәгән иде әсәре. Бүген көндә спектакльне Әлмәт театры килеп безгә тәкъдим итте. Яисә аның тартышуда гына табарсың син хакыңны, хаклыкны. Бу шигар булып китте, афоризм булып китте. Тартышуга чакыра ул татарны үз вакытында ук. Ягъни татар милләте башкаларга аркаланып түгел, үз язмышын, үз киләчәген үзе булдыра ала. Ул маңа лаеклы милләт дип, милләтнең зурлыгын таныган һәм аны актив көрәшкә чакырган шәхес ул. Шуннан да шактый әтрафлы әңгәмә булды. Бик зур рәхмәт сезгә, Әлфәт абый. Алга таба да Исхакый менә шулай милләтебез символ булып китәсе. Амин. Алла бирсә, менә бу юбилей уңае белән төрле мәктәпләрдә, мәдәният йортларында, ушакларында Исхакыйга багышланган кичәләр, очраушылар булсын, киң җәмәгатьчелек әлеге гаҗәеп зур, көчле, бай мирасы булган әдипне белсен, өйрәнсен дигән теләктә калам. Амин. Студиябызда кунакта әдәбият галиме Әлфәт Закирҗанов булды. Тапшырыбызны исә милли стиль сәхифәсе белән дәвам итәрбез. Милли киемебез, шулай ук халкыбызның бик бай әһәмиятле хәзинәсе. Калфак, татар хатын-кызларыбызның аерылгысыз баш киеме. Еллар үтү белән аның формасы һәм бизәлеше үзгәрсә дә, асылы шул бер кала. Ул кызларыбызны бизәп торучы баш киеме. Аны театр концертларга барганда да, дуслар белән очрашуга, шулай ук эшкә барганда да киеп була. Ничек итепме модельләр Ләйсән Хаҗиева үз киңәшләрен бирә. Бүген минем калфак турында сөйләсе килә. Чөнки калфак ул хәзерге вакытта иң актуаль һәм безнең хатын-кызлар арасында бик модага керде. Иң беренче калфак менә шушындый иде, ул бәйләгән иде һәм аның формасы озынча иде. Шулай ук иң беренче калфак ул тәнкәләр белән тегелеп куйган иде. Хатын-кыз барганда, хатын-кызны башта ишетәдер, соңыннан гына күрәдер инде. Соңыннан инде вакытлар үткән саен кыю кызлар барлыкка килә башлады. Алар калфакны башка төрле тукымадан тегә башладылар. Мәсәлән, әйтик, бархыттан. Менә шушындый һәм сигелгән иде ул алтын, көмеш җепләр белән сигеләдер һәм инде бисер, ниндер башка матур ташлар тегеләдер.
Гадәттә традицион колфаклар шигүләр белән бизәлә, шулай ук алтын һәм көмеш җепләр белән тегелә. Колфакның төрле формалары була, алар арасында хәзер иң таралганнары түбәтәйгә охшаган колфак. Хәзерге вакытта, менә 21 гасырда колфак түгел, ул түбәтәйгә әйләнде, әмма дә ләкин бик популяр булды хатын-кызлар арасында. Минем инде бүген күрсәтәсем килә, ничек менә шушы түбәтәйне төрле образларда кулланып була. Хәзер исә хатын-кызларыбыз үзләренең образларын еш кына үзгәртеп торырга ярата. Мәсәлән, иртән сез эш стилендә киенгән булсагыз, кичкә дусларыгыз белән очрашу өчен образыгызны берничә элемент белән үзгәртә аласыз. Иң беренче образның Алинәнең образын тәкъдим итәсем килә. Ул бүген театрга җыена. Менә шушы кичке күлмәк, ул татар милли орнамент белән чигелгән, кул белән чигелгән, һәм инде аның башында түбәтәй, хатын-кызларның түбәтәе. Инде икенче яктан безнең манекен, аның дагы бик матур гына колфагы бар, әмма дә ләкин ул стилизация. Бу манекен дә бәлки театрга җыенадыр. Соңрак сорарбыз. Хәзер без Алинәне башка образда күрәбез. Башта минем фасон турында сөйлисем килә. Ул хәзерге вакытта иң актуаль, иң модага кергән ул итәк, бархат итәк, һәм туры карандаш итәк. Соңыннан инде блузка, баска белән ясалган. Безнең татарча әйтсәк, ул бәби итәк. Һәм инде изү сымак ясалган аның аксессуар, ажур. Башында колфак. Алинә җыена бер тематик очрашуга. Нак туры килә торган образда ул хәзер. Хәзер инде Алинәне бөтенләй башка образда күрәбез. Мәсәлән, әйтик, ул офиста эшли. Һәм инде эштән соң берәр кайда җыена. Аның өчен безнең колфак бар бүген. Ул безнең актуаль тема. Образны туландырыр өчен безгә берничә аксессуар җитми. Мәсәлән, әйтик, беләзек. Алинә тот. Һәм инде бик матур татар стилендә уенса. Үзегезнең татар кызы булуыгызны онытмагыз. Киемнәрегезгә милли төсмерләр өстәп, зәвыклы, матур булыгыз. Кунакханәбезгә рәхим итегез. Студиябызда кунакта эстрада җырчысы Азат Абитов. Хәерле көн дустым. Исәнмесез, Азат? Хәерле көннәр. Азат, тиздән 9 март көнне Ленин мәдәният үзәгендә бик кызыклы, бик үзенчәлекле концерт булачак. Менә әлеге концерт турында сөйләп китегез әле. Ниндирәк концерт була? Кемнәр катнаша анда? Бу концерт Болгар радиосыннан иртәнге шәйләр кунакка дәшә дигән концерт. Анда бик күп эстрада артистлары катнашачак. Шулар арасында бездә Гөлсирим белән, аннан да бахлар гаиләсе, Салават Гүзәлем, Минихановлар, Зәринә Хасаншина һәм башка бик күп популяр артистлар. Яңа җырлар белән киләбез, Алла бирсә. Әлегә бер кайда ишетелмәгән җырларны әзерлибез, бүгенге көндә менә әзерләнәбез, костюмнар өстендә эшлибез һәм әлбәттә җырлар өстендә. Алла бирсә, барысы бөтен тамашачыларны көтеп калабыз. Бу бик кызыклы вакытта куелган, теге хатын-кызларга багышланган дияр идең, ул 8-ннән соң куелган, 9-нда. 9 майга дияр идең, әле бу 9 мартка. Шуңа күрә нинди темага багышланган була? Күбрәк хатын-кызларга багышланган. Хатын-кызлар көннән бит ерак китмәгән. Бер 3 көн дип алсаң шулай була. Күбрәк анда парлы дуэтлар катнашамы? Әгәр теге списокны карасак, күбрәк анда парлылар, гаиләләр. Мәхәббәт турында җырлыйбыз. Алла бирсә. Мәхәббәт гаилә. Сезнең гаиләгезгә килгәндә, сезнең нинди яңалыкларыгыз бар? Тамашачыларга җиткерәсе ниндирәк сөенечләрегез бар? Безнең сөенеч әлбәттә инде ул безнең кызыбыз. Алла бирсә, менә берничә көннән бер яшь тутырабыз. Алла бирсә, аннан соң инде безнең сөенечебез ул безнең иҗат, без иҗат өстендә менә шушы ярты ел эчендә бик нык эшли башладык. Яңа җырлар әзерлибез, клип төшердек, концертларга әзерләнәбез. Кайсыларда булганыгыз бар, әллә бала белән бик ярак йөреп булмыймы? Бик ярак йөреп булмый, ләкин якын тирәләргә барырга тырышабыз. Бер көнгә, 2 көнгә, ләкин теге озын гастрольләргә әлегә чыгып киткән юк. Менә киләсе айда гына, Алла бирсә, шәһәргә җыенабыз. Ничек булыр? Әлегә борчытып тора инде бала белән чыгып китү.
Репертуар топлау ничек бара, достым? Кемнәрдер тәкъдим итәме җырларны үзегез сайлап аласызмы? Эх, бигрәк матур җыр менә җырларга иде дип. Күбрәк менә шулай, теге кайсыдыр авторга без мөрәҗәгать итмибез. Кемнәндер сорарга мөмкинбез. Кемдер үзе җибәрә, безгә җыр ошарга мөмкин, һәм без аны эшли башлыйбыз инде. Хәзерге вакытта күбрәк менә теге бала булгач инде гаилә темасына тартылабыз. Менә мәсәлән, шул 9 мартта башкара торган җырлар, берсе әти-әни турында, икенчесе бала турында. Менә шундыйрак борылыш. Минем менә иҗади гаилә булгач, һәрвакыт кызыксындырадыр. Менә ул җырларны ничегрәк сайлаганда, ул бит инде парлы дуэт булгач, икәү бергә башкарырга тиешсин. Икеңә дә ошарга тиеш. Икеңә дә ошарга тиеш. Син үзеңнең иҗатың ничектер арткы планга күчәсеман. Син һәрвакыт үзеңнең иптәшең белән җырларга тиешсеман. Яисә сезнең теге айрым-айрымда сез үзегезгә дә вакыт калдырасызмы? Без үзебезне парлы җырчылар дип йөртмәскә тырышабыз. Без үзебезне айрым артист дип күзлибез инде. Шуңа күрә дә Гөлсирин Абитова булма, Гөлсирин Абдуллина дип калды. Ләкин килеп чыга менә шундый җырлар икебезгә дә ошый. Абитова булып алырга туры килә. Шундый вакытта шулайрак. Дип әйтик. Бер кадәр бара алмыйсың, аңа да ошый, миңа да ошый. Һәм дуэтка да килешә җыр булса, шундый җырлар менә соңгы вакытта нишләптер күбрәк килеп чыга. Без үзебез өчен җырлар эзлибез. Ләкин икебезнең уртак җыр килеп чыга. Аллага шөкер дип әйтәс кала инде. Бик күркәм менә шундый җыннан да шөкер дигән нотада бүген әңгәмәне төгәлләрбез. Сезгә эшегездә уңышлар, гаиләгездә дә сөенечләр күп булсын. Амин. Әлеге тапшыруны бик күпләр ярата. Аны йылы-йылы карый, көтеп ала сүзебез. Язмыш тапшыру хакында. Бу көннәрдә ул үзенең 5 яшьлек кечкенә генә юбилеен билгеләп уза. Һәм студиябездә кунакта әлеге тапшыруның авторы, алып баручысы Замира Рәҗәпова. Хәерле көн, Хәерле көн, Замира. Замира, ничегрәк башланды менә бу тапшыруның идеясе? 5 ел үткән дә киткән, бит ул нәрсәдәндер башлана. Яралгысы ничек булды? Әлбәттә, моннан бик күп еллар элек, хәтта хәтерләмим ничә ел икән, 10 елдан артыграк инде ул. Ул вакытта әле Шәүкәт Бектимировлар исән иде, Марсель Хакимовчлар исән вакыт. Без Яңа Гасыр телерадиокомпаниясының режиссеры Наиля Сабитова белән тапшырулар эшлибез. Һәм шул вакытта без Айрат Арсланов турында тапшыру ясарга булдык. Эзлибез фондта, менә аның интервьюлары юк. Үзе турында мәгълүматлар аз. Ул вакытта битакам кассеталардан әйләндерә эзлибез инде. Һәм бар язмалары концертлардан бар, менә шушында студияда матур итеп басып Айрат абыйның сөйләгән шигырьләре бар, ләкин менә үзенең интервьюлары юк. Шул вакытта бер уй килгән, менә шушыларны утыртып, үзләре турында үзләре сөйләсеннәр иде, язмышлары турында. Иҗат турында гына түгел, әмма язмышлары, әти-әниләре, нәсел нәсәбе һәм гомумән тормышындагы кызыклы вакытлар. Икенче вакыйга булды Грим бүлмәсендә филармониядән бер концерт вакытында Хәмдүнә Тимергалиева, мәрхүмкәем, урны җәннәттә булсын. Хәмдүнә апа сөйли үзенең тормышында булган бер кызыклы вакытны, аны чак кына төрмәгә утыртмаганнар икән, шуны сөйли. Ул бит инде утюг белән дә кыйнаган дип сөйлиләр аның турында инде, әйме. Ул үз әйтә инде. Ул бит апайым менә булай булды дип шун итеп сөйли. Мин әйтәм, миндә журналист шул вакытта уяна. Камера белән микрофон тотып куярга иде дигән, менә яздырып алырга шушы вакытларда шундый кызык итеп үзләре сөйли бит. Өченче вакыйга булды Тинчурин театрында ниндидер бер концерт, шулай ук Альфия апа Залова җыена һәм сөйли башлады нишләптер Таһир Якупов турында. Балакаем, үзе матур җырлыйдыр иде, әрәмнәр генә булды дип, ниндидер бер вакыйганы сөйләде. Мин әйтәм, камера белән микрофон яздырып алырга. Менә шушы шәхесләрне утыртып, менә шул вакыйгаларны үзләреннән сөйләтәсе киләдер. Хайдар Абубегичев турында мин материаллар бар, менә кайда күрәм, кисеп алам да җыеп куям папкага. Шул килеш бу папка минем шулай җыела торадыр иде. Инде байтак еллар узгач, инде моннан 5 ел элек була инде бу, 5 ел элек. Ниндер шкафтан ниндер җыштырайдым, килеп чыкты теге папка. Ачып карасам, каралым әйтәм, бу бит күңелдә тора. Шуннан соң мин инде үз хисабыма операторлар чакырып, Наиля апа Сабитовага, Нургалиевнага зур рәхмәт. Мин Наиля апа әйдәшлеп карыйга әле дип инде Наиля апа әйдәшлибез инде, ул миңа һәр вакытта да менә минем телевизион әнием дип әйтәм инде, мин аны әйдәшлибез дип, без шушы пилот вариантын ясадык. Айгөл Бариеваны чакырдык. Аңа зур рәхмәт. Куллары җиңел булды. Әле бу тапшыру чыгамы, юкмы билгеле түгел бит инде. Ул бүтән күңелен ачып сөйләде инде Шамил Бариев турында.
Ул вакытта Айрат Сибгатуллин җитәкчеләрнең берсе иде телевидениедә, һәм мин алып килдем инде 2 тапшыру ясадым мин пилот, икенчесе әле аның үз вакытын көтеп ята, һәм 2 тапшыру алып килдем, һәм менә шушысын карады да әйтте, монсы көтеп торсын, монсы бер вакытта да искерми аның. Менә монсын мин 1 сәгать карадым, 1 тапкыр да туктамыйча карадым, диде. Бер нинди бәйләнерлек сәбәп тә тапмадым, әйдә шушысын чыгара башлыйбыз. Шайтыр без инде телевидение белән килешү төзеп, язмыш тапшыруына старт бирелде. Бүгенге көндә инде бик күп шәхесләрне ачтыгыз, бик күп кунаклар килде. Алар арасында иң истә калганнары, һәрбер кешенең язмышы үзенчәлекле, һәм сез интервью алганда аларның һәрберсен үз иченнән үткәреп, аларга сораулар бирәсез. Кайсының кемнең язмышы сезнең күңелегездә бик истә калды? Уелып калды. Менә шушы 5 ел дәвамында әле кичә генә Найра Нургалиевна белән сөйләштек, 150ләп кеше кунакта булган. Үзем дә шаккаттым, әйтәм, чынмы бу? 150ләп кеше. Әлбәттә, аларның менә һәрберсен әйтсәгез, һәрберсе күз алдында, һәрберсе күңел аша үтә. Язу тапшыруны язган вакытта миңа инде режиссер һәр вакытта әйтә, мин инде онытылып китәм, инде я креслога я шулай итеп сузылып ятам. Мен онытам камера барлыгын, әйбит. Иң истә калганы ул Фарсель Зәддинов турындагы тапшыру. Шәхсән минем үземә, чөнки тамашачылар үзләренчәдер. Фарсель абыйның аяныш язмышы, аларның ничек итеп кызларының юылмаган яшелчә җимеш ашап, ишәк авыруы алып, бәлки генә килеш үлеп китүе, хатынның каберне тырный җылаган дигәннәрне хәзер исемә төшсә дә күңелем тула, әйбит. Менә шундый истә калган тапшыру, шул хәтлек аяныш язмышлы кеше булган икән дип инде. Карап торышка уйлап йөрисең бит инде. Гел елмаеп кына тора, шундый гади, кайгысыз, хәсрәтсез кебек. Шулай ук мәрхүм урыны җәннәттә булсын. Менә бит аларны хәзер бит кайтарып сөйләтеп булмый. Менә шул уңайдан тагын бер сорау. Менә ул фонд җыелып барамы? Ул эшләгән эшләрегез, язылган әйберләр каядыр, аларны кайтып карап буламы? Җыелып барадыр дип уйлыйм, чөнки без телевидение белән килешү төзегәч, бу материал турысынча эфирдан соң телевидениеныкка. Һәм миңа калса, аны телевидение үзенең фондында саклыйдыр, чөнки әле безнең шушы 5 ел дәвамында бәйрәмнәр вакытында кабатлауларда моннан 2 ел, 3 ел элек төшерелгән тапшырулар да кабатлап күрсәтелә. Менә үзегезгә мөрәҗәгать итүчеләр шактыйдыр дип уйлыйм, чөнки тапшыру бик популяр. Мин дә менә телевидение кешесе буларак, инде миңа да мөрәҗәгать итәләр, ничек эләгеп була икән, анда кая икән, ул тапшыру ничек икән, кем эшли икән, аны шунда чыгасы иде, шунда сөйлисе иде диләр. Миңа очрашкан сайын әйләп инде менә шулай хатлар алып килә инде телевидениегә килә. Бик күп язалар. Хәзер бит WhatsApp заманасы, хәзер теге элемтәгә керү авыр түгел. Шигырьләрен җибәрәләр, җырларын җибәрәләр, сүгәләр, ачуланалар инде. Нишләп сез артистларны гына күрсәтәсез, ник безне күрсәтмисез? Мин әйтәм, без сезне дә күрсәтергә риза. Сез әйтәм, языгыз үзегез турында. Мин бит әйтәм, телевидение җитәкчесе түгел. Мин тапшыру өчен җаваплы. Инде кунаклар исемлегебез бар, телевидение җитәкчелеге белән хәл итәбез. Менә хәзер дә әйтәсем килә. Сез инде мөрәҗәгать итеп үзегезнең язмышларыгызны яза аласыз. Әлбәттә без инде каршы түгел. Әйтәсем килә, без артистларны күрсәтмибез. Табиблар да, бездә укытучылар да, галимнәр дә, сәясәтчеләр дә күп бездә, җәмәгать эшлеклеләре дә шактый бездә. Бик зур рәхмәт Замира өчен дә кызыклы тапшыру, алга таба дәвам итегез. Бу үзенә күрә бик тә кирәкле әйбер һәм мәдәният өчен, милләтебез өчен мөһим нәрсә. Уңышлар сезгә. Рәхмәт сезгә булсын. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлламның бер хадисендә булай диелә. Кем иртән исән-имин үз гаиләсендә уяна, тәне сәламәт, бер көнлек ризыгы бар, димәк, бөтен дөнья байлыгы аның кулында. Сезнең дә шулай икән, димәк, байлыгыгызның кадерен белеп, бәхетле булып, шөкер итеп яшәргә язсын сезгә. Иң мөһиме исәнлектә күрешик, исән-имин булыгыз. Сау булыгыз.